Якташыбыз, легендар очучы штурмовик, 2 тапкыр Советлар Союзы геройы Муса Гәрәевнең тууына 100 еллык юбилей уңайыннан район мәдәният бүлеге тарафыннан чаралар планы расланды. Ел башыннан алып, бик күп төрле мәдәни чаралар үткәрелеп килә. Ел башында район китапханәләрендә әдәби марафоннар узды. Әлеге вакытта барлык мәдәният йортларында патриотик җырлар, бәюләр, төрле жанрлар буенча фестиваль конкурсы бара. Ә бүген исә инде без героебызның туган җирлегенә Бишкурай авылына район мәдәният сараенда эшләп килгән барлык коллективлар белән зур концерт программасын алып килдек. Концертның максаты геройның исемен мәңгеләштерү, халкыбызның күңелендә үзенең туган ягына карата мәхәббәт арттыру, горурлык хисләре уяту. Шушы көннәрдә район мәдәният йортының иҗат коллективлары Ватанның данлы улы исемле хәрби-патриотик концерт программасы белән чыгыш ясый башлады. Иң беренче булып күркәм чараны күрү бәхетенә Муса Гайса улын бүләк иткән Бишкурай авыл җирлеге халкына насыйп булды. Сәхнәдә яңгыраган патриотик җырлар, шигырьләр, биюләр, гармун моңнары тамашачыларны уйландырды, хәтта елатты, горурлык хисләре уятты. Һәр чыгышны Бишкурайлар бик җылы кабул итте һәм көчле алкышлар белән озатып барды. Безнең Муса фашизмга караулын яудырды, герой булды, күкрәгендә 2 йолдыз кабынды. Каю жаннар, герой була, ил озак майданыңны. Таш шишмәле, таш шишмә, бар дөньяга танылды. Әлеге бой иштәлекле концерт программасы белән район мәдәният йорты артистлары районыбызның барлык зур авылларында йөреп чыгарга ниятли. Киләсе атнада Ишкар һәм Игмәт авыл мәдәният йортларында чыгыш ясаячаклар. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.